الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барша мақтау хәмид сәнәләр галәмнәрне юктан бар кылучы, безгә төрле күп төрле ниъмәтләр биреп торучы Аллаһ Субхану ва Тааляның бер үзенә генә тиешле, безгә хәлал белән харамны аерырга өйрәткән, Коръән хөкемнәрен бәян кылган, сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның рухына, аны әһлел бәйтенә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Әлхәмдүлилләh, Аллаһка барча мактаулар, атнаның иң хәерле көне җомга көнен Аллаһ Таала ирештерде. Һәм безгә әйтте, вагазлансыннар, гыйбадат кылып, тагын да Аллаһ миңа якынайсыннар дип шушы җомга көненә мәчеткә кирергә безгә боерды. Һәм без шушында вагазланабыз, гыйлемебезне арттырабыз, тақвалыбызны үстерәбез. Һәм менә әйткәнебезчә, Аллаһ Таала безгә бик күп төрле ниъмәтләр биргән. Менә күз ниъмәтен алсак, дөньядагы бөтен гүзәллек, матурлыкны күрәбез, колак ниъмәте, төрледән төрле тавышлар ишетәбез. Һәм инде тел ниъмәте, шулай ук бер-беребез белән аралашабыз, фикеребезне белдертәбез, хис тойгыларыбызны аңлатабыз. Һәм шушы ниъмәтләрне дә Аллаһ Субхану ва Тааля биргән безгә бары тик изгелектә, хәерлектә, яхшы, хәерле гамәлләрдә куллансыннар өчен. Һәм менә туктап китәсе килә шушы ниъмәтнең берсе, ул да булса тел ниъмәте турында. Чөнки тел ниъмәте кеше тарафыннан бик күп гынаһлы юлларда кулланыла. Чөнки тел белән әҗр-савап эшләү дә бик җиңел, һәм гынаһ кылу да бик җиңел. Һәм шуңа да Аллаһ Субхану ва Тааля бик күп аятларында һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям да үзенең күркәм хәдисләрендә шушы телнең файдасы турында да һәм телнең афәте турында да кисәтте. Менә чынлап та карасак, теге сөйләшкәндә дә шушы сүзен әйткәнче ди, шушы сүзен әйтеп күңелне яралаганчы ди, берне менеп төшсә күпкә җиңелрәк булыр иде ди. Чөнки чынлап та кеше бер-берсе белән сугышып алса да, аның синягы да, шулай бит, ниндидер ушибы да күпмедер вакыттан соң төзәлә, онытыла. Әмма кешенең күңеленә әйткән авыр сүз, күңелен рәнҗетеп калса, ул берничә елларга дәвам ителә. Шулай бит, ишеткәнегез бардыр, менә ризалыгын алмыйча китеп барды инде. Шушы әйткән сүземнән дә гафу сорый алмыйча бакыйлыкка күчте инде. Бөтенегез дә ишеткәнегез бар, шулай бит. Сүз ярасы әйткәнемчә инде кул белән, аяк белән дә сугуга, тибүгә караганда да иң авыры. Һәм шуңа да менә динебез дә шушы сүз, шундый каты, бик каты теге ук, бик каты яралый торган гамәл булганга күрә Аллаһ Субхану ва Тааля кисәтте. Телләрегезгә ди, хуҗа булыгыз ди. Нәрсә әйткәнегезне ди, акылыгыз уйласын ди. Шуңа да мусульман кешесенә теленә һәр вакытта да хуҗа булып, әйтер алдыннан баш мие белән бергә калепләр бөтенесе өч әгъза туташып, нәрсә әйтүен алдан уйларга тиеш. Чөнки шушы сүз белән кызганычка каршы күпме рәнҗеш, туганнар дошманлаша, ниндидер
Keyfin күтәрим дип мәзәк сүз әйтә, әмма теге кеше юморны аңлап бетермей, үпкәләп йөри еллар буе, дуслык таркала. Һәм менә шуңа да без карап китербез берничә пункт. Әгәр дә без телебезне сакларга өйрәнәбез икән, сүгенүдән, кешене кытыртудан, тикшерүдән, башка төрле рәнҗеш сүзләрдән, Алла Субхана ва Тааля менә безгә нинди хәерле җәзаларын бирә. Иң беренче Алла Субхана ва Тааля менә Куръанда әйтә, менә бездә әле соңгы аятта әйткән бит Ахзаб сүрәсенең «Я әйюһәлләзина аману тақулла ва қулу қаулан садида» ди. Эй иман китерүчеләр ди, бары тик төзек, дөрес, файдалы сүзләр генә әйтегез ди. Димәк, бер нәрсә әйтергә телибез икән, димәк бу сүзебез дөрес булырга тиеш. Ялганда, ниндидер уйдырмышта, ниндидер анда кирәкмәс сүздә булырга тиеш түгел, бары тик файдалы, дөрес. Менә шулай эшләсәгез генә ди, нишлим ди? Юслих лакум аъмалакум ди. Сезнең гамәлләрегезне дә төзәтәчәкмен ди. Һәм галимнәр шушыңа әйтте, шушы аятка таянып, әгәр дә гамәлең, эшең төзек, дөрес буласың килсә, син иң беренче сөйли торган сөйләмеңне, телеңне төзәтергә тиешсең. Телең төзәлә икән, бары тик файдалы, сүгенмичә, кирәкле сүзләр сөйли башлыйсың икән, Аллаһ Тааля гамәлеңне дә төзәтә. Менә сезгәнегез бардыр, тормышта кайбер кешеләр бар, алар янында бер 5-10 минут кына торасың, аның яныннан китәсең, шуңа әле мәшинә әйткәндә кысасың килә прям. 5 минут миндә шуңхатлык теге шакшылык, сүгенү анда менә горурлана 3 литр пиво içtim, әнә тегенең хатынын карадым, әнә тегене барып тегесен шәлдердем, шунда белми наданды, үз күз алдында әйберен урлап киттем, 5 минут шуңхатлык фәхишлек бузык сөйли, менә андый кешенең ничек инде гамәле дөрес булсын. Кәдә теленнән шуңхатлык кысык ага. Әгәр дә инде икенче кеше бар, 5 минут кына сөйләшеп торасың, бары тик хәерле сүзләр генә, Аллаһны зикр итү генә. Менә шушыны эшләсәң, Аллаһ Тааля шундый әҗр бирә, дөньяңны да төзәтә, тормышың да яхшы барачак, ахирәттә дә яхшы уңышка ирешәсең. Бер сүз белән бөтен тормышыңны яхшы якка үзгәртеп куйран. Аның яныннан китәсең килми хәтта. Шуның хәтлек җиңеллек белән, рәхәтлек белән китәсең. Шуңа да менә әле без аны дәл шалачакбыз файдаларда. Аллаһ Тааля ул хадисне кичектерик. Юслих лакум аъмалакум ди, һәм ва ягфир лакум зунубакум ди. Гынахларыгызны да ярлыклаячак ди. Әгәр дә кеше теленә хуҗа булып, дөрес, төзек сүзләр генә сөйләргә өйрәнә икән, файдалы сүзләр генә, бу хәтта сәбәп була икән гынахларыбызны ярлыклауга да. Ва ягфир лакум зунубакум ди. Һәм ва ман юти'иллаһ ва расулаһу фақад фаза фаузан азима ди. Һәм Аллаһка һәм аның расулына итагать итә икән ди, кушкан әмерләрен үтәп яши икән ди, ул ди биек уңышка ирешәчәк ди. Һәм җәмәгать менә бу телебез әле сәбәпче икән безнең җәннәтле булуыбызга да. Тел җиңел генә шулай бит. Шушы тел әгъзасы да хәтта решать итә икән, hüküm çıгарырга mümkün iken biz cennetli bulabızmı yoki cehennemli bulabızmı? Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan, kimdi Buxari jintığında keletiren sahih hadiste ayta, men yadman li ma beyne lahyayhi ve ma beyne rijlayhi admana lahul cenneti. Kimdi iki ağzanı di garantiyalı iken di, garanti bireyken di, şuşu iki ağza bilen günah kılmayım di. Birisi di iki iyek arasında bulgan ağza di, til. Tilin di tiya iken di, sügünüden, kişi rencitüden, gaybet taratudan, başkalarının kirin izlewden, hem başka til bilen kılına turgan. Hem ikincisi iki ayak arasındaki ağzasından, yani zinadan, zina fahişligi, şulay bit. Şuşu iki ağzanı tiya alam deyip garantiyalı iken, mesela garanti biram bu iki ağzamni nablaytip tutaşakmın. Yani buzuklık kılmayayım deyip, men ana cennetini garantiyalayım deyip. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Ben ana cennetini deyip, garantiyalayım deyip. Şuna göre, şuşu iki ağza. Yarar, zinaga indi bik tegip, şunday nayhutçı kişigene tşa indi. Ama til bilen barabızda günah işlerge usta. Şulay bit. Вообще kontrol yok tilge.
Дөресме ул, дөрес түгелме ул, достоверно түгелме ул, ялганмы ул, бөтенесен сөйлибез. Бу сүзем белән кешенең күңелен төшермиме, кәефен бозмыйма дип тормыйбыз, әйтәбез шулай бит. Шуның белән үзебезне җәннәттән дә ерак айтабыз. Һәм Тирмизи җентында килә торган хадистә Пәйгамбер саллаллаһу әйтте: "Мен самата наҗади." 3нче пункт уже шулай бит. Кемде телен тыярга өйрәнә икән ди, наҗа. Наҗа инде кытылыр ди, иминлектә булыр ди. Һәм шундый та бит, кайбер вакытта телеңне тыеп каласың икән, иминлектә буласың, шулай бит. Кайбер вакытта үзеңне тыймыйча гына берәр кешегә сүз өстәп киттең икән, күпме проблема чыгара шуның аркасында. Теге берәү әйтәч, юлда берсе падрил әйтте, форточканы ачып, әзрәк сүгенеп алганым ди, ник сүгәнемә үкендем ди. Төшеп әзрәк биргәләп алдылар ди теге. Ә шул вакытта телеңне генә тыйып итсәң, имин генә дальше китерәйең. Шулай бит, кайбер вакытта ана шу телне тыя белмәү үзеңне дә нәрсә иминсез калдыра. Шуңа күрә иминлек телне тыюда. Һәм Аллаһ субхана ва тааля менә 4нче пункт, Аллаһ Тәгалә телне тыя белү белән һәм бары тик Аллаһ Тәгалә риза булган яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю, Аллаһны зикр итү, берәр кеше яхшы тормышында дөрес юл таба торган, эшен җиңеләйтә торган, файдалы берәр киңәш насихат бирү, менә шунда Аллаһ риза була торган сүз әйтә икән ди, Аллаһ Тәгалә бу кешенең дәрәҗәсен күтәрәчәк ди. Бу дөньяда кешеләр арасында да һәм ахирәттә дә, җәннәттә дә ди. Моңа дәлил булып тора Пәйгамбер саллаллаһу Бухари җыентында килә торган хадисе: "Иннал абда ла ятакалламу би калиматин мин ридваниллаһи ла юлqa лаха балан ярфa'уһу Аллаһу биһа дараҗат." Кемдә берәр Аллаһ Тәгаләнең кулы, кешесе ди, Аллаһ Тәгалә риза булган, Аллаһ Тәгалә канагать булган берәр сүз әйтә икән ди, Аллаһ Тәгалә аны ди бик зур дәрәҗәләргә күтәрер ди. Менә телибез икән кеше арасында да, җәмгыятьтә дә, ахирәттә дә Аллаһ риза булган сүзләр. Әйткәнемчә, файдалы. Сүгенү сүзе булмаган, кеше тикшерү булмаган, рәҗетү булмаган, Аллаһны зикр итү, тормышын ниндидер нәрсәдә җиңеләйтеп җибәрү, кәефен күтәреп җибәрү. Әйе, кайбер вакыт ялган булмаган, берәр мәзәк сөйләп, берәр кешенең кәефе юк икән, настроениесе беткән икән, шул вакытта берәр урынлы гына берәр юмор белән кәефен күтәреп җибәреп, хәлен җиңеләйтәсе икән, бу шулай файдалы сүзләрдә, ялган булмаса. Һәм карагыз, изгелекләрнең дә нигезе ди, бер вакыт Муаз ибн Җамал Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм килә дә: "Я Расулуллаһ ди, миңа шундый гамәл әйт әле ди. Шуны ди эшләсәм ди җәннәтле булам ди. Һәм шуннан тыелам икән, җәһәннәмгә кирми калам ди. Берәр шундый киңәш бир әле миңа ди." Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Куф алейка һәзи. Телен чыгарып күрсәтә дә, шушы әгъзаңны тыя бел ди. Һәм Муаз ибн Җамал гаҗәпләнә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтә: "Я Набиуллаһ ди, инна ла муахизуна бима натакаллам бих ди. Без ди сорауга тартылачакмыз мәллә ди, әйткән сүзләребез өчен дә мәллә ди." Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? "Я Муаз ди, якуббун насу фин-нари ала уҗухим илля хасаиду алсинатихим ди." Я Муаз ди, үз әниең сиңа ди, сәкулат уммак тегени, безнең телгә әйткәнгә, үз әниең коткаручы, ягъни үз әниең шушы бәладән сине саклап калучы булсынрак нидә инде мәгънәдә. Кеше ди, шушы әйткән сүзләре өчен ди, йөзләре белән ди капланып ди, йөз түбән ди, җәһәннәмгә ыргытылырлар ди. Җәһәннәмгә кирләр ди шундый мәсхәрә, ягъни йөзләре белән җиргә салып, үстереп, җәһәннәмгә ыргытырлар ди. Бары тик нәрсәсе өчен генә? Телләре сөйләгән сүзләре өчен генә ди. Карагыз, бүтән нигез, изгелекнең дә, начарлыкның да нигезе нәрсәдә икән? Телдә. Һәм карагыз,
6 пункт белән тамамларбыз. Менә иманыбызның бер сыйфаты һәм диндарлыгыбызның бер күрсәткече Аллаһ белән бәйләнешнең бик тыгыз элемтәсе дә нәрсәдә икән? Безнең сөйләмебездә икән, җәмәгать. Менә без ни дәрәҗәдә иманлы, диндарлыгыбыз нинди рәвештә һәм Аллаһ белән элемтәбез тыгызмы яки бик заифмы? Biz белә алабыз үзебезнең сөйләмгә карап. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Муслим җыентыгында килә торган хадистә: "Мен кана юъмину биллаһи вал яумил ахир, фәльякул хайран ау лиясмут." Кемдә Аллаһка һәм кыямәт көненә, кара, иманның ике төп нигезе шулай бит. Аллаһ һәм кыямәт көне. Кеше шушы ике нигезне инкар итә. Я гомуман атеист Аллаһны инкар итә, я Аллаһка ышанып кыямәт көнен ышанмый. Әмма шушы ике нигезгә басым ясый Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям. Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана икән ди, инана икән ди, фәльякул хайран. Ул яхшы, файдалы, кирәкле, дөрес сүзләр генә сөйләсен ди. Әгәр дә инде аның лексиконда ди, словарный запаста монда андый сүзләр юк икән ди, лаясмут. Дәшмәсен ди. Дәшмәсен ди. Без шушы хадисны кулланабызмы? Юк бит. Бик сирәк. Һәм карагыз, Муснад имам Ахмад җыентыгында килә торган икенче хадистә, шуның белән инде тамамларбыз. Ла ястақиму иману абдин хатта ястақиму қалбаху ди. Кешенең иманы ди, калбендә булган Аллаһка ышануы, ягъни иманның 6 нигезенә ышануы, инануы түзек дөрес булмас ди, калбы түзек булганча хәле. Калбы, күңеле. Калб чирләр бар, шулай бит. Рия, икейөзлек, көнчелек, тәкәббүрлек, минлек. Менә шушы калбы түзек булмыйча ди, иманы бер ничек җәннәтне итә торган дөрес иманлы булмас ди. Һәм карагыз, вала ястақиму қалбуху ди, һәм калбы, күңеле түзек булмас ди, сәламәт булмас ди калбы ди, хатта ястақиму лисануху ди, теле түзек булганчага хәтлек ди. Хәтта безнең шушы калбыбыз сәламәт булсын өчен, шушы калб ширләреннән даваланыр өчен безнең телебезнең дөрес түзек булуы кирәк икән. Чөнки калб нинди телдә шундый, шулай бит. Хакыра җәмәгать менә авыр, бик авыр. Дин әһелләренә дә, дин тотучыларга да бик авыр. Чөнки әйткән бит, иң җиңел гамәл тел. Сөяксез, якка бу якка бурыла, шулай бит. Гибки, бик каты. Берни авырлыгы юк. Зикр әйтергә дә берни авырлыгы юк. Субханаллаһ, алхамдулиллаһ. Шул вакытта, син тегене күрдеңме, кара нишләп йөри дип, шулай бит. Яки инде сүгенеп атырга да бик җиңел бит. Куранда шушы изгелек эшләүдә җиңел булганга күрә, гынах эшләү җиңел булганга күрә дә телгә шуның хәтлек зур җаваплылык куелган. Тел сәбәпле җәннәтле була аласың, тел сәбәпле җәһәннәмне була аласың. Аллаһ субханаһу ва тааля барчабызга да күңелләребезне саф пак кылып, телләребезне дә төзәтергә, телләребез белән бары тик хәерле, яхшы сүзләр генә сөйләшеп, җәннәтле булырга Аллаһ Тәала барчабызга да насип әйләсен. Aqulu qawla hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fa innahu al-ghafurur rahim.